Мәйдан телеканалында яңа ел кеше дәвам итә. Чираттагы кунакларыбызны каршы алабыз. Асия Ганиева алкышлар белән бер-беребезне сәламлик әле. Гөлүс Хәбибрахманов. Һәм Фәйрүзә Загидуллина. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Без бүген инде мөгъҗизалар турында сөйләшәбез, яңа ел вакыйгалар белән уртаклашабыз, балачак хатирәләрен яңартабыз. Ни дисәк тә, яңа ел ул балачак бәйрәме һәм инде елга бер мәртәбә булса да без балачакка кайтып килер өчен бик әйбәт очрак эләктерәбез шушы мизгелләрдә. Һәм әлбәттә инде узып баручы 2023 елга нәтиҗәләр дә ясыйбыз. Менә сезнең өчен узып баручы ел нинди вакыйгалар белән истә калды икән? Мин гомеремдә беренче тапкыр Мәйдан каналына үземнең яңа җырларым белән чыктым. Үземнең сольник концертларымны уздырдым. Бу миңа бик зур хатирә булып калды. Әлбәттә Гөлүс. Минем инде нәрсә истә калды. Минем өчен һәрбер туган көн һәр вакытта да мәңгелеккә истә калып бара. Бу беренчедән. Һәм икенчедән әйткәндә, яңа дуслар, яңа җырлар, яңа уйлар, яңа фикерләр тудыру өстендә эшләп, менә шушыларны Алла берсә, Ходай берсә максатка ирешү турында эшлибез. Яңа клип. Яңа клип, әлбәттә, яңа клип. Фәйрүзә ханым. Нәрсә истә калды? Иҗатка килгәндә, ул минем өчен бик кадерле инде. Менә кичкенәдән инде мин яңа елны бик яратам. Әле мин укырга да кирмәгән идем. Әни шундай матур костюм әзерләп, аны үзем бизим, калфакларны үзем әзерлим. И мине инде кар кызы итеп әзерләделәр инде. Мин инде анда кар кызы Айсылукай дигән җырны җырладым. Менә шул истә бик. Хәтерлисезме әлеге җырны? Ничегрәк иде ул? Бәйрәм киче саф һава, тәңкә кар ява. Мамыктай җиргә ята, кар кызы кар ярата. Бер күренә, бер күмелә, күктә ай, шул сары аяктысында җем-җем итә чыршыкай. Рәхмәт зур Балачакка кайтып хатирәләр килде. өчен. Хөрмәтле кунакларыбыз, тамашачыларга үзебезнең теләкләребезне дә җиткерик. Яңа еллар барыбызга да сәламәтлек, бәхет, шатлык, тынычлык алып килсен. Яңа елда, шушы 2024 елда рәхәткә, рәхмәтле булып яшәргә язсын барчабызга да. Мин дә шул теләкләргә кушылам, кадерле кунакларга. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мәйдан каналында шундый матур кичә безне яңа елны каршылавыма мин бик шатмын. Бу икеләтә ниндидер яңалык, бәхет истей. Һәр кемдә яңа елда ниндидер өметләр белән керә. Менә шушы өметләрегез һәр вакыт аклансын иде, тормышка ашсын иде хыялларыгыз. Иң зур байлык инде мин сәламәтлек теләр идем. Гаиләләрегез имин, дөньяларыбыз тыныч, күңелләребез тыныч булсын иде дим. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә без дә сезне бүләксез җибәрә алмыйбыз. Шул уңайдан Мәйдан телеканалының партнерлары Смотри офтальмология клиникасынан сезгә кечкенә генә күчтәнешләр Бик зур рәхмәт. зур итеп алыгыз. Рәхмәт сезгә. Ай, рәхмәт, бик зур. Яңа елны кемнең белән каршы аласың, шулай уздырасың диләр бит. Шуңа күрә яңа елларыгызда шундый гөрләп, матур итеп булсын. бәйрәм